Ар Текерман ауыл жерлеге һәм Минзәлә газетасы белән берлектә инде 10-нчы ел матур традиция дәвам итә. Ул ике авыл халкы арасында бәйге оештырып, аның нәтиҗәләре буенча Минзәлә газетасына ярты еллык язылу сертификаты тапшыру. Безнең беренче ярты еллыкка яңа елны иң матур каршылаучыларга бәйге үткәрелсә, икенче ярты еллыкка инде авыл территориясын төзекләндерү, яшелләндерү буенча бәйге үткәреп, нәтиҗәләр ясап, бүләкләү оештырыла. Бу бәйгеләрдә безнең авыл халкы бик теләп катнаша. Елдан-ел катнашучылар саны арта бара. Менә инде шушындый матур башлангычларыбыз безнең дәвамлы булсын. Киләчәктә Минзәлә газетасына язучылар саны тагын да артыр дигән теләктә калабыз. Сөйініш үстіне сөйініш, менә безгә Сабан туенда шушы сертификатны тапшырдылар. Аны чыгып алганда сөйінуләрне күрсәгез, менә бу сертификат Минзәлә гәҗитенә ярты еллык язылу. Минзәлә гәҗитебез алып укып барабыз. Андагы яңалыклар белән танышып барабыз. Гәҗиттәге яңалыкларны бөтенсен төпченеп укып барабыз. Авыл яңалыкларын, Минзәлә районы яңалыкларын, барсын шәһәр яңалыклары безгә бик кызык. Авыл советына, Алияя бик зур рәхмәт безне зурлаган өчен. Минзәлә районы гәҗитенә, редакция хезмәткәрләренә барсына да безгә инде бу сертификатны без лаек булганга биргәннәрдер дип уйлыйм. Без инде авылда менә 3 елдан артты бу авылга кайтып яши башлаганыбызга. Без бу туган авылыбыз икебезнең дә. Без инде монда актив катнашырга тырышабыз. Марсель безнең өмәләргә йөри һәм яшелләндерүдә өлеш кертәбез авылга. Этот сертификат мне вручили на Сабантуе в Текермене, и мне было очень приятно, потому что я люблю цветы, люблю природу, и всем того же желаю. Спасибо большое за то, что оценили.